Унутулмас мектеп йыллары. Шуннан да унутулмас икән. Бу атна музыкаль каймагыбызда без моны тикшердебез. Жышыларыбызның хәтерендә бу йылларның кайсы моментлары истә калган. Шуны белербез. 19 май, якшәмбе, кичке сәгать 9 ТНТ каналы. Программаның спонсоры ООО М Групп, УЗДО Казан автосалоны, Аметьев магистрале 9. Матизма әллә Нексияма? Сайлауларга һәр чак була. УЗДО Казанда күп, бик күп дәйләр. УЗДО Казан автосалонында зур сервис үзәге, шәп белгечләр, бөтен төсләр, киң ассортимент. УЗДО Казан, Аметьев магистрале 9-нче йорт.